Җырсыз кеше, канатсыз кош диләр халыкта. Бүгенге безнең кунагыбызны да җырсыз күз алдына китереп булмый. Ул моңлы итеп борынгы халык җырларны да, матур мәгънәле заманча җырларны да һәркемнең күңеленә үтеп керерлек итеп башкара. Йөргән шәһәрләр, ул Рәсәйне инде әйтеп тә торасы юк, без пока аяктан егылмый эшли. Шуңа күрә артист тормышы ул бик җиңелләрдән түгел. Мин лаек, бирегез миңа дип йөри алмыйм бит инде. Ир, алай дөрес түгел. Анда сине бүген көн саен күреп тормасалар, сине иртәгә үк оныталар. Мин әйтәм, кайдан исегездә калдырасыз аны әйтәм. Сәхнәгә яхшы продукт чыгарыр өчен бик күп хезмәт куела. Халык көч җыеп китерергә тиеш. Син үзеңнең энергияңне бирергә тиеш. Әгәр дә кеше үз эшен ярата икән, ул аның авырлыгын тоймый. Бүгенге минем кунагым, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең җырчысы, халыкара конкурслар лауреаты, моңлы тавыш иясе Алмаз Сафин. Алмаз, хәерле көн! Ничек хәлләр? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, синең ничек? Мин дә яхшы, рәхмәт. Тормыш кочагында, икәү яшь чагында, бер-беребезне өзелеп сөйгәндә, алтын көз көнендә, басу киңлегендә, Утырттык без япь-яшь имәннәр. Алмаз, үзең белән якыннан таныштырып кит әле. Син кайсы яклардан һәм нинди гаиләдә туып үстең? Мин үзем Яр Чаллы шәһәрендә туган егет. Туган ягым дип Балык Бистәсе районы Түбән Тегермәнлек авылын әйтәбез, чөнки шунда үстек. Шунда укыдык, белем алдык. Ә хәзер инде Казан кешеләренә әйләндек дип әйтергә була. Синең иҗат юлың ничек башланып китте? Иҗат юлы башка артистларныкыннан бик аерылмый дип әйтерлек инде. Һаман шул бер сүз инде ул, кечкенәдән җырладык. Шуннан соң Мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем мин. Анда белем алдым Салават Зәкиевич классында, театраль факультет, татар эстрадасы кафедрасында белем алдым мин. Шуннан соң укуны яхшы гына тәмамлагач, җыр һәм бию ансамбленә эшкә килдем. Ә менә җырга сәләт сиңа кемнән күчкән дип уйлыйсың? Кемнән күчкән? Минем нәселдә ике яктан да күчкән дип саныйм. Моңлы итеп татарча мелизматикалар ул бит инде нәселдән кемнән дә булса килгән дип әйтәбез бит инде. Минем бабай Фарис бабай Сафин Фарис элек инде ул бит ул картайганчы инде хәзер исән түгел инде. Мәрхүм аның җырлавын менә хәтерлим әле мин. Илһам Шакиров кебек менә шулай боргалап, сузып, нинди генә җырлар белми иде ул. Мин аптырый идем, ничек инде авылдагы комбайнер, балта остасы бөтен эшне белә торган бабай каян килеп шулай җырлый икән дип. Мин моны бик казына торгач белдем. Фәтхерахман Әхмәдиев дигән безнең легендар композиторыбыз бар, безнең якташ инде. Ул яшь вакытында хәтта концертлар да куеп йөргәннәр икән аңа. Шул яктан килгәндер дип уйлыйм инде мин җырга сәләт. Ә тавыш көчлелеге буенча ул инде әниләр ягына күбрәк. Аларның тавыш шундый көчле бара теге. Сөйләшкәндә үк сизелә бит инде кешенең килеп подставленный тавыш диләр бит менә шундый тавыш көчлелеге алар ягыннан күбрәк килгәндер дип. Ә моң ягыннан әти ягыннан шул бабай ягыннан килгән дип фикер йөртә башладым мин соңгы елларда бик каты уйлана башлагач. Менә бүгенге әңгәмәне без нәкъ Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле бинасында артистларның, музыкантларның репетиция кабинетында үткәрәбез. Бу легендар ансамблендә сез ничек хезмәт итә башладыгыз? Һәм гомумән, Ничек беренче тапкыр таныштыгыз бу ансамбль белән? Бу ансамбль белән беренче тапкыр мин таныштым. Безнең легендар хормейстерыбыз бар иде. Әлеге вакытта инде ул безнең арада юк, Венера Хасановна. Венера Хасановнага музыкаль училищега барып, э, шунда мин җырлап күрсәттем инде. Прослушивание русча әйткәндә. Һәм ул мине ансамбльгә чакырды. Энем, синең э, барысы да яхшы, әйдә ансамбльдә эшләп карыйбыз дип. Шуннан соң мин ансамбльгә килдем, монда барлык кешеләр белән таныштым, җитәкчеләр эшкә кабул итеп алдылар һәм шуннан бирле менә шушы ансамбль белән инде менә 13 сезонга кереп барабыз, матур гына иттереп, Аллага шөкер. Эшләнгән эшләр бик күп булгандыр бу 12 ел эчендә. Йөргән юллар, меңәрләгән километрлар. Мин инде ул самолетларга утырып очканнарны юри генә менә санап карарга дим, аның очына чыгып җитеп булмый менә. Кемдер бит инде менә шунда барган идем, шунда барган идем дип әйтә ала. Мин аны әйтә алмыйм, чөнки барган җирләребез җир шары буйлап бихисап күп булды. Шуңа күрә эшләнгән эшебез еллар үткән саен менә искә аласың да, бик күп концертлар, аның санына чыгарлык түгел. Аның куелган безнең җырлар, биюләр, куйган концертлар, йөргән илләр, йөргән шәһәрләр, ул Рәсәйне инде әйтеп тә торасы юк, безнең зур илебезне инде айкап чыкканбыздыр. Еллар үткән саен менә шуны искә аласың да, очына чыгарлык түгел, бик әһәмиятле хезмәт куя безнең ансамбль. Беловежская пуща, Беловежская пуща, непонятно твоя. Алмаз, менә меңләгән километр үттек дидең ансамбль белән. Гастрольләр вакытында кайсы шәһәр сиңа аеруча истә калды? Менә бу бик авыр сорау. Кабат шуңа әйләнеп кайтам. Ә безнең шулай була, бер шәһәрдә без булганбыз, анда бит инде көнендә генә концерт куйдык та, җыелдык та киттек. Карап торырга, йөрергә вакыт булмыймы? Э, була, андый вакытлар да була. Но э, менә шул карап йөргәннәре истә каладыр инде аның, матуррак шәһәрләр булган. Ә менә шул гастроль вакытында көн саен төрле шәһәрдә йөргәннән соң, аның ул бер нигә керә дә, минем алай теге бик бәлки мин Аерым шәһәр кебек Башкалар кебек хәтерем дә бик яхшы түгелдер бәлки. Чөнки булганы бар шулай, бер шәһәргә киләбез, без монда булдык бит диләр. Хәтерлисезме, менә монда утырган идек, монда концерт куйган идек, әле концертта булган кызыклы хәлләрне дә сөйләрмен әйтәм. Мин әйтәм, кайдан исегездә калдырасыз аны әйтәм, мин бу шәһәрдә булганымны хәтерләмим дим. Чөнки ел бер-ике ел үткән булырга может, тагын шул шәһәрдә концерт куябыз булырга мөмкин инде. Шуңа күрә бик аеруча истә калганы ул бәлки чит илләрдер инде. Ә чит илгә менә килгәндә нинди чит иле сезгә күбрәк истә калды? Элегрәк инде ул э, Францияларга бара идек. Франция анда истә калган, чөнки анда бер баргач гастрольләр унар көн була иде. Шуңа күрә ул инде истә калган. И беренче яшь вакыттагы дөньяга чыгып, шундый башка милләтне, башка илләрне күргәч, ул әлбәттә истә кала инде. Күбрәк, бәлки, шул яклар шундый э, гастрольләр күбрәк истә калгандыр. Белмим инде нигә Казахстан, колагымда чыңлый җырларың. Ә белмим нигә Казахстан, колагымда чыңлый җырларың. Эй, гашык казак кызына, ай йөрәгем тузына, кара кашым гүзәлем, өзгәләнә үзәгем. Көндәлек репетицияләр, атнада берничә концерт кую, бик э, еш концертлар, гастрольләр, болар барысы да бик күп көч һәм хезмәт таләп итә. Син иҗат көчен кайдан аласың? Иҗат көчен беләсеңме ничек алам мин, Айгөл? Э, шундый мин э, үземнең тормышта бер философия бар минем, фәлсәфә. Әйе. Кеше үз эшен яратырга тиеш. Әгәр дә кеше үз эшен ярата икән, ул аның авырлыгын тоймый. Әлбәттә, әгәр дә сәламәтлек булса. Минем э, тормыш иптәшем гел сорый инде менә ул карап утыра да артистларны көн саен концерт, көн саен концерт. Әгәр дә чирләп китсә, әле әйтәм, мин әйтәм, чирләп китсә даруын эчә дә чыга инде әйтәм, пока аяктан егылмый эшли. Шуңа күрә артист тормышы ул бик җиңелләрдән түгел. Аны кеше карый да сәхнәдә «Э, моның эше җайлы икән дип уйлый. Ә менә шул син әйткән кебек, әнә аның айлар буе куелган постановка, репетицияләрне, һәрбер әйберне өйрәнеп, вакытында бөтен әйберне, э, хата ялгышларны үзгәртеп, Сәхнәгә яхшы продукт чыгарыр өчен бик күп хезмәт куела. Менә безнең җыр һәм бию ансамбле бик зур команда, моның белән, Аллага шөкер, бик яхшы гына җырып чыгабыз мондый зур концертларны, зур театраль постановкаларны, Сабантуй булсынмы ул, мәҗлесләр булсынмы ул, республика һәм Рәсәй күләмендәге. Аллага шөкер, безнең команда, команда дип әйтик инде, менә бер без әйтергә яратабыз бер гаилә дип. Безнең бу яктан, Аллага шөкер, проблемалар юк. Бик яхшы эшләп киләбез. Әлбәттә, кирәк сәламәтлек, бер-береңә хөрмәт белән карау кирәк. Шул вакытта гына халыкка яхшы концерт бирергә була дип саныйм мин. Ә менә сәхнә кешесе нинди булырга тиеш? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Сәхнә кешесе, беренчедән, талантлы булырга тиеш, халыкны үзенә җәлеп итә белергә тиеш, чибәр булырга тиеш. Бөтен кеше чибәр булып бетә алмый инде, әлбәттә. Э, но үзенең әйтәләр бит әле, изюминкасы, харизмасы. Әй, харизма, изюминкасы булырга тиеш. Халык бит инде сине Җырлаганыңны ял итеп тыңларга тиеш. Миңа шулай сөйлиләр. Менә кемнедер тыңлыйм да, менә үзем арып кайтам концерттан диләр. Ә халык көч җыеп китерергә тиеш. Син үзеңнең энергияңне бирергә тиеш һәм шул халык белән контакт булырга тиеш синең. Тамашачы белән. Шул вакытта син дә бәхетле буласың, халык та сөенеп, шатланып кайтып китәчәк концерттан, күңеле булып. Алмаз, сез мине... Фикерем шундый. Әйе, мин сиңа бик килешәм. Һәм сез чыннан да менә күпкырлы җырчы. Сез бик моңлы иттереп, көчле тавыш белән борынгы халык җырларын башкарасыз. Һәм шуның белән берлектә әле бик матур мәгънәле заманча җырлар белән дә тамашачыны сөендерәсез. Сезнең эстрада юлыннан китергә, эстрада җырчысы булырга дигән шундый сайлау булдымы? Айгөл, рәхмәт мактауларың өчен. Бу сорауны бик күп бирәләр. Ничек дип әйтим инде? Безнең юнәлеш ул татар сәнгатен, менә безнең программабыз да Халкыбызның мирасы дип аталды быелгы сезонда. Халкыбызның мирасын барлап, костюм, ничек бар бизәлешләрне артыгын кыланмыйча, шул билгеле бер рамка эчендә алга таба дәвам итү. Быел, Аллага шөкер, иң авыр җырларны безнең сәнгать җитәкчесе Айрат Ринатович та әйтә инде аны. Хор буенча иң авыр җырларның берсенә алындык, Аллага шөкер, Сорнай моңы. Аны дәрәҗәсенә җиткерергә тырышып, матур итеп җырлап башкарып чыгарга тырыштым бу сезонда. Әлбәттә, рәхмәт үзебезнең хормейстерларга, җитәкчеләребезгә, әлбәттә, инде үзебезнең артистларыбызга. Менә бу җырларны кем дә булса дәвам итәргә тиеш. И без үзебезгә шундый зур җаваплылык алдык. Яңа килгән яшьләр дә ул җаваплылыкны тоерга тиеш дип аңлыйм мин, шушы татар милләте сәнгатен дәвам итүне. Ә эстрадага килгәндә, эстрада инде бөтенләй бүтән юнәлеш. Хотя, хотя дип әйтәм инде, без аны бергә алып барырга тырышсак та, һәр нәрсәнең үзенең рамкасы бар. Эстрада җырларын үземчә яздырып барырга тырышам мин. Әлбәттә, ул яктан әзрәк арттарак калдым мин. Элегрәк яхшырак эшлидер идек бу юнәлештә. Эстрада җырлары, әлбәттә, кирәк. Кешенең үзенең җыры төрле репертуар планда булырга тиеш менә. Әйе. Син бер юнәлештә генә төрле әйберне карарга тиеш. Менә мин кайбер вакытта машинада музыка тыңлап барасың бит инде, миңа алып торалар, син мондый җырларда тыңлыйсыңмыни дип әйтәм, нәрсәсе бар? Миңа ошый, бәлки рэптыр ул, роктыр ул. Чикләмәскә кирәк. Әйе, андый чикләр юк. Ә Ансамбльдә инде син шушы юнәлешне алып барырга тиеш, кем дә булса бит милләтне, менә шушы мирасны дәвам итәргә тиеш. Менә син бит инде безнең Корайга укыган кызыбыз. Безнең менә мин синең әти-әниеңә рәхмәт әйтәсе килә, чөнки шундый кыз үстереп, шундый Корайга укытканы өчен. Зур рәхмәт. Ни өчен дигәндә, татар милләтенең менә шул яшьләр килеп менә шушы әйберне эшләмәсә, аны бит инде кемдер эшләргә тиеш, менә шулай дип уйлыйм инде мин. Ә эстрада юнәлеше буенча инде аны тоже шулай ук алып барырга кирәк дип саныйм. Чөнки синең җырларга җырың булырга тиеш ул юнәлештә дә. Ә нишләп ул юнәлешне сайламадың дигән сорауларга мин ничек җавап бирергә дә белмим. Анда болай да җитәрлек артистлар, эшләсеннәр, җырлаучылар күп анда. Булдыра алганча эшләсеннәр. Ул анда тырышып эшләгән артистларга мин үземчә сокланып карыйм, чөнки үз өстеңдә эшләү үзенә күрә бик авыр әйбер. Шулай ук анда сине бүген көн саен күреп тормасалар, сине иртәгә үк оныталар. Монда бик күп акча таләп ителә, бик күп хезмәт. И син һәрвакыт үзеңне күрсәтеп торырга тиеш, үзеңне сатырга тиеш. Эстраданың төп әйбере шулдыр дип уйлыйм мин. Шуңа да җиңел түгел. Анда эшләгән кешеләргә мин хөрмәт белән карыйм. Кошлар сайрый яшел куакларда Яшәү матурлыгы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә син инде 12-13 ел эшлим дидең һәм бу вакыт эчендә чыннан да бик зур өлешеңне керттең. Менә лаеклы исем алырга теләгең бармы? Теләк. Нәрсә уйлыйсың бу турыда? Бу турыда нәрсә уйлыйм? Лаеклы исемне бирә җитәкчеләр, ә аны күрергә тиеш халык. Әгәр дә халык мине лаеклы дип саный икән, һәм әлбәттә җитәкчеләр мине лаеклы, менә бу инде күп эшләде, бу шундый мактаулы исемгә лаеклы дип саныйлар икән, әлбәттә, ул исемне аласың инде. Миңа кирәк түгел дип әйткән артистны күргәнем юк әле минем. Ә, шул ук вакытта мин үз-үземә бәя куерга тиеш түгел. Үз-үземә бәяне куйсам да мин үзем эчендә генә калырга тиеш. Мин бит инде үземне менә мин, мин лаек, бирегез миңа дип йөри алмыйм бит инде. Ир, алай дөрес түгел. Әгәр дә мине лаеклы дип саныйлар икән, әлбәттә, мин бу бүләк өчен сөенәчәкмен генә. Минем карашым андый лаеклы исемнәргә шундый. Ай урагың сала миң башыңа, Кояш нурларыннан нур алдың. Кояш нурларыннан нур алдың да. Яңадан заманча эстрада җырларына кайтканда, син бик матур мәгънәле җырлар җырлыйсың. Бәхет турында, туганнарыңны, якыннарыңны кадерләп яшәү турында. Бүгенге көн күңелләргә шатлыклар бирсен әле. Үтеп киткән көннәрдән дә яхшырак булсын әле. Бәхет өчен яшик әле, бүген дә, иртәгә дә. Ташып тора яшәү дәрте, бәхетле йөрәкләрдә. Бәхет өчен. Һәм минем сиңа шундый фәлсәфи сорау бирәсем килә. Синең үзеңнең тормышыңа карашың нинди һәм нинди принциплар кулланып яшисең? Һәм яраткан девизың бармы? Ой, менә ул фәлсәфәлек буенча бик күп фикерләрем бар инде минем, девизларым да күп. Бүлешеп кит әле. Ничек бүлешергә икән инде? Эстрада җырлары инде ул күбрәк күңел ачу өчен, анда ул хәтле әллә нинди мәгънәләр бик, ну, Бөтен җырда ниндидер мәгънә ята инде, анысы сүз дә юк. Рәхмәт, Айгөл, андый мактавың өчен. Э, тормышта минем өчен беренче чиратта ул гаилә. Минем хатыным бар, Айсылу, тормыш иптәшем, ике малаем бар, Аяз һәм Әмирхан. Әнием, исән сау, Аллага шөкер. Беренче чиратта ничек кенә иҗатны мактасак та, барыбер э, күңел түрендә бары ул гаилә. Ләкин син бу шөгыльне сайлагансың икән инде бер профессияне, син гел гаилә дип кенә йөри алмыйсың, син иҗатта гөрләргә тиеш. Менә шундый үземчә уйлар инде мин тегендә дә, монда да җитешергә тырышабыз. Безнең эштә, Аллага шөкер, мондый мөмкинчелекләр бар. Гастрольләрдә йөрсәк тә, бары исән-сау, Аллага шөкер, өебезне сагынып кайтабыз. Бәлки алай яхшырактыр да. Кемдер көн саен өйдә кычкырышып, талашып ятканчы, монда Гафу итегез. Өйдә кешеләр көн саен күрешеп, бер-берсеннән туеп ятканчы, монда гастрольләрдән өеңә сагынып кайтасың. И һәм гаиләңне яратуыңны шул ерак арык концертлардан кайтканнан соң һәрвакыт шуңа кабаттан инанасың. Шуңа күрә минем тормышымда менә гаилә һәм үземнең профессиональ үсешем менә шушы ике әйбер бер нидә бара инде, Аллага шөкер, гармониядә бара. Менә шундый фикерләр инде минем. Ә гаиләгез менә ничек кабул итә сезнең бу һөнәрегезне, иҗат тормышыгызны? Алар сезнең өчен терәк булып торамы? Әлбәттә, терәк. Бу еллар буе, русча әйткәндә, выработанный бер план буенча бара торган әйбер инде. Система, да? Әйе. Яшь вакытта парлар бәлки сүзгә килсәләр, анда ниндидер ыгы-зыгы килеп чыкса, дип әйтимме соң инде, тавыш килеп чыкса, еллар буе, еллар үткән саен син бер-береңне күбрәк аңлый башлыйсың. И һәрбер иптәшеңнең һөнәрен хөрмәт итә башлыйсың. Менә бөтен кешеләрдә дә, бөтен артист гаиләсендә дә гармония булса шундый, бу бик яхшы инде. Әгәр дә синең инде һөнәреңә иптәшең каршы килә икән, бу бер кайчан да яхшыга әйткәне юк әле. Әлегесе көндә. Безнең Аллага шөкер, мин сөенәм. Минем һөнәремне, профессиямне хөрмәт итәләр. Гаиләмдә дә, дуслар арасында да ансамбль солист государственного ансамбля песни и танцы дигән сүз генә дә бик югары дәрәҗә күрсәтә. Алмаз, син эштән, иҗаттан тыш буш вакытыңны ничек үткәрергә яратасың? Иҗаттан тыш буш вакытыбызда без һәрвакыт авылга кайтабыз инде. Без бит инде бөтенебез авыл балалары. Әти-әниләребез авыл баласы булса да, анда кемдер әбисе янына кайта, кемдер әти-әнисе янына кайта. Авылга кайтып, ә авылга кайткач инде буш вакыт анда калмый инде. Э, шул. Авыл сезгә шундый бер көч бирә, тулыландыра сезне. Бирә, әлбәттә, иә. Бакча дип әйтим инде. Аның хезмәте дә авырдыр инде, кемдер әйтергә мөмкин инде. Ничек инде авылда рәхәт булсын дип. Ә менә шәһәр кешесе айлар буе бәлкем гастрольдә йөргәч, аңа кайткач ул рәхәтрәк булып тоела. Анда син инде Әзрәк шәһәрнең ыгы-зыгысыннан әзрәк тынычланып, нәрсәдер эшләп, кыймылдап шунда үз-үзеңә яңадан илһам алып, ял итеп, ниндидер үзенчә шундый ни инде ул авыл баласының. Безнең әңгәмәбез ахырына якынлашып килә һәм соңгы сорауны, Алмаз, сиңа бирәсем килә. Менә Алмаз Сафин нинди хыяллар һәм нинди максатлар белән яши бүгенге көндә? Алмаз Сафинның хыяллары бүгенгесе көндә, Аллага шөкер, бөтен хыялларым да тормышка ашып бара. Хыялны бик сөйләргә яратмыйм инде мин, аны сөйләсәң чынга ашмый диләр. Ләкин бөтен кешегә сөйли торган хыялларым бар, әл, әл дә булса, дөньялар тынычлансын, начар кешеләр әзрәк булсын, яхшы кешеләр күбрәк булсын. Ракеталар очмасын, илебездә, барлык илләрдә дә тынычлык булсын. Менә бу бүгенгесе көндә актуаль хыял. Ә эшкә килгәндә, гаиләгә килгәндә, э, тынычлык булсын иде инде. Менә шундый хыяллар. Бу баналь яңгырый, ләкин бу иң мөһим хыяллар. Ә инде материаль яктан, ниндидер карьера буенча анда ул хыяллар инде башта буталанып йөриләр инде алар шунда. Ләкин алар бар. Алар бар. Алар бар. Иҗади хыяллар. Бик күп планнарыбыз бар, Аллага шөкер, менә ул иҗади хыялларны тормышка ашырырбыз дип уйлыйм. Тормышка ашкач, күрерсез, Алла боерса. Алмаз, әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сиңа киләчәктә зур уңышлар телим, иҗатта, гаиләдә. Шулай ук тамашачыны сөендер үзеңнең моңлы тавышың белән. Бик зур рәхмәт, Айгөл, сиңа да шундый ук теләкләр телим. Бик күп еллар бергәләп эшләргә язсын. Айгөл безнең шулай ук солисткабыз, бик яхшы курайчы кызыбыз. Синең белән бергәләп озак еллар матур итеп эшләргә язсын барыбызга да. Бик зур рәхмәт. Сорауларың булса, тагын чакыр. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Безнең гомер белән ярышып үсә.